Бүгінгі шығарылышта қонақта искиткіш өзге тауыш иесі сәхнеде де Дилә Бариева болып шығу тілегі жоқ ма? Тамашашылар Нигъматуллина буларак таныдылар. Конфликтлы очраклар булганы юкмы? Бу сен абыйың, сені хөрмәт итәргә тиеш. Булат ул бар тик икътисад университетын бетерде, ә мин инде Казанга киттем укырга. Аңа караганда профессионалрак. Әлегә безнең проектта пауза. Күпчелек Маратның хәзерге хатынын гаепләп калдыручылар да булды бит. Белмәгән кешеләр белегез. Гүлия гаепле түгел. Әниегезне югалтуны бик авыр кичердегез. Супер вообще. Супер классно. Минем вообще бөтен нәрсә яхшы. Мин бәхетле дип сөйләдем. Без алып кайттык. Шу газелькада без алып кайттык авылга. Жыларга тиеш хатын-кыз. Нормально итеп жыларга тиеш. Минем барысы да булды. Депрессия да булды, авырулар да булды. Мин куркып беттем. Минем баш миендә шиш барлыкка килде. Хәерле көн дуслар, бүгенге чыгарылышта кунакта искиткеч үзгә тавыш иясе Дилә Нигъматуллина. Дилә ханым, хәерле көннәр. Хәерле көннәр, сәлам. Инде ялгышмасам, сез хәзер документларда Бариева. Сәхнәдә дә Дилә Бариева булып чыгу теләге юкмы? Юк, инде ул мөмкин түгел, чөнки мине тамашачылар Нигъматуллина буларак таныдылар. Шуның өчен андый үзгәрешләр инде кирәкмәс. Былай да татар эстрадасында үзгәрешләр күп соңгы вакытта. Ә менә бу үзегезгә генә хас тембр, моң, ул кайдан килә? Тембр инде ул әлбәттә генетика, миңа калса инде нәкъ тембр, ул Аллаһ Тәгаләдән килгән әйбер дип әйтәсе килә инде. Әтиәнидән килгән. Аны берничек тә үзгәртеп булмый. Җырлауның манерасынан да, мәсәлән, әйме, стилистикасын әле үзгәртеп була, ничектер. Теге тавышның үзенчә инде ничек итеп бирәсен тамашачыга, аны үзгәртеп була. Тембр ул үзгәрә торган әйбер түгел. Ул тумыштан килә. Әйе, ул тумыштан килә торган әйбер. Мине сезнең абыегыз белән туганлык, татулык һәм дуслык хисләрен саклап, бергә иҗат итүгез сокландыра. Менә шулай да конфликтлы очраклар булганы юкмы? Иҗатта булсын. Безнең конфликтлар гел булып тора, әмма ләкин ул конфликтлар безнең ул эш вакытында була торган әйберләр. Без бәхәсләшәбез аның белән, безнең бигрәк тә инде мәсәлән безнең проектка, концертка әзерләгән вакытта аны бик күп бәхәсләр туры килә, кичерергә. Әмма шундый менә ныклап, талашып, бер-беребез арасында инде менә анда конфликтлар булган юк, Аллаһка шөкер. Без менә мин кичкенәдән бирле безне шулай тәрбияләделәр. Бу сен абыйың, сені хөрмәт итәргә тиеш. Һәм ул минем кирип калган күрәсен күңелемә. Һәм мин аңа һәр вакытта да шундый горурлану, ихтирам йөзе белән карыйм аңа, ул минем абыйым дип инде. Без әле күптән түгел генә бу Казанга килгәч кенә инде имештер теге уллана башлагач кына миңа Булат дип дәшә башладым. Әлегә кадәр миңа абый дип һәр вакытта дәшәдем бит инде безнең татарларда. Син ярты елга, бер елга гына олырак булса да, син һәр вакытта да абый дип дәшәсең. Минем өчен инде ул абый иде, аннары инде бергә эшли башлагач, коллегалар булып киткәч, Булат булып китте инде ул. Булат абый ингелек, аннары Булатка әйләнде. Ә менә бергә эшләү турында бергә иҗат итү идеясе кайдан килде? Сезнең кайсыгыз алданрак сәхнәгә чыкты? Әгәр дә инде мәсәлән без хәвәскәр вакытны искә алсак, чөнки без бит инде инглек авыл клубларында җырлап йөрдек, үзебездә, Марыйда. Ул вакыттан килгәндә ул әлбәттә Булат беренче җырлый башлады. Мин әле мәктәптә укыдым. Аннары инде мин аңа карап, минем дә сәхнәгә чыгасы килә башлады. Ләкин мин сиремне ачмыйдырым, әтиәннәргә дә хәтта. Ул вакытта шпырт кына үземчә җырлап бирдем, әмма ләкин әле бер кеше белмидер минем теләгемне. Аннары инде төрле конкурсларда үзебез шашында авыл сәхнәсендә чыгыш ясый башлагач, шунда инде ничектер кирип китте.
минем дә җырлыйсы килә дип, мине дә андагы безнең авылдагы булган Биледәге Ак җилкәннәр дигән ансамбленә мине дә чакырдылар. Һәм шунда безнең беренче адымнарыбыз Хәвәскәр Ак җилкәннәр ансамблендә башланды. Аннары инде без профессиональ җырчылар булып киттек. Булат ул вакыт бар тик икътисад университетын бетерде, ә мин инде Казанга киттем укырга. Мин аңа караганда профессиональрак. Абыйның инде профессионализм бары тик шундый менә тәҗрибә белән килгән. Һәм менә шушы Ак җилкәннәрдә эшләгән еллар эчендә без анда эшләдек профессиональ музыкант белән. Менә шуннан алынган белем белән килде аның профессионализмы. Безнең гомер шишмә шикләре ул кайталазы ерак язларның. Безнең гомер күкләр ул моң сагышы киеп казларның. Безнең гомер шишмә шикләре ул кайталазы ерак язларның. Безнең гомер күкләр ул моң сагышы киеп казларның. Бергә эшләү Казандагы зур эстрадага, зур сәхнәгә бергә чыгу идеясын кем тәкъдим итте? Зур сәхнәдә бергә эшләү үзеннән-үзе килеп чыкты. Без дуэт яздырдык. Беренче инде адымнарын тамашачылар инде белә, ул Булат үзе генә башлады. Аның концертында мин дә чыгыш ясадым. Мин сеңлекәш буларак, ләкин мин әлендә танылган җырчы түгел идем. Аннары инде мин танылып киткәч, ничектер менә без уртак концерт эшләргә булдык. Беренче безнең концертыбыз Абый белән сиңгел дип аталадыр ул. Шушы менә Абый белән сиңгел дигән дип исемләнгән проекттан, шушы концерттан безнең дәвам итте безнең чыгышыбыз. Икенче концертта да бергә эшлисе килде. Һәм инде аннары бүтән башкача инде эшлисе килмәм. Без үзебезнең менә эшләүбезне, тамашачыларга танытуыбызны башкача күз алдына да китермидек. Шундый безнең яхшы тандем иде. Мин үзебезнең концертны нәкъ менә иҗади яктан булдырадырым. Булат безнең шундый ул бит инде төпле, ул икътисад университетын бетергән кеше буларак, ул һәр вакытта да инде анда финанс якны булдырадыр, бүтән оештыру ягын булдырадыр. Ә мин концертның бүтән иҗади ягын, сценарий, анда бүтән творческий безнең иҗат коллективын барлау, ул барысы да минем өстә иде. Шуның өчен безнең шундый теге сәхнәдә генә түгел, әмма матур дуэт кына түгел, тормышта да безнең менә сәхнә орты тормышында да шундый яхшы теге тандем барлыкка килде. Ә репертуарында сез сайлыйдыгызмы? Юк, репертуарны Булатның репертуарын Булат үзе сайлый. Минем репертуарны мин сайлыйм. Әлбәттә, без бер-беребезгә киңәшләшәбез. Әмма ләкин сайлау ягыннан без үзебез. Менә без бит шундый кызык үзенчәлекле тандем. Без аерымда җырчы бит. Аерым-аерымда без танылган җырчы, шулай ук безне аерым-аерымда чакыралар. Шулай ук без менә тандем буларак та шундый кызыклы проект Абый белән сиңел. Ул шулай ук теге бик сирәк, аннары инде менә туганлык хисләрен чагылдыра торган, туганлык хисләренең көчле мөнәсәбәтләрне чагылдыра торган менә шундый проект. Ыш сине җырым, ыш син еракларга, канатларың бердә калмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Biz инде бу проект гомерлек булырмы, һәр вакытта да бергә җырлармызмы, без аны белмибез, дөресен әйткәндә. Без бик күп еллар бер туктаусыз эшләдек. Әлегә безнең шундый бер пауза. Булат шундый шулай уйлана, бәлки инде аерымда проект эшләрмен дип, мин дә шулай дип уйлыйм. Әлегә безнең проектта пауза. Сез һәр вакыт үсештә күренеп тора. Менә бу үсешкә сезне тормыштагы авырлыклар этәрәме? Чөнки сезгә бит инде шушы яшьтә бик күпне күрергә дә туры килгән чынлыкта. Шушы авырлыклар үсешкә этәрәме? Яисә сез тумыштан менә шундый лидер, көчле хатын-кызмы? Ничек уйлыйсыз? Ну, мин үземне әйтмәсәм, шундый көчле лидер хатын-кыз. Читтән шулай күренә. Шулай күренә. Сынауларга
сынмыйша Һәр тору. вакытта да инде менә миңа шулай дип әйтәләр, шундый көчле, сез көчле дип, әмма ләкин үземне теге көчле дип, көчсез дип саныйм һәр вакытта хәтта. Бу тумыштан бирелгән халәттер бәлкем инде шундый үземнең инде сыйфатларым, холкым бәлкем шундыйдыр. Кичнедән бирле мин мәктәптә укганда ук шундый актив идем, төрле анда чараларда әйе менә бар иде безнең пионерлар да булдык, пионерия, анда инде мин староста идем класста, аннары инде университетта укганда да староста идем. Ничектер һәр вакытта да шундый менә оештырырга сәләтләрем бар иде. Аннары әле менә Сәфинә белән дә кызым белән дә сөйләшәм. Бу менә лидерлык, ничектер менә сәхнәдә булу, халыкка танылу, мин уйлыйм, ул бүтән кешегә аны тели дип. Бер кеше аны бүтән кеше теләми икән. Чөнки менә мин Сәфинә белән хәзер сөйләшәм. Аны шундый матур тавышы, гомумән ул шундый иҗади кеше, мин син сәхнәгә чыгасың килми. Ничек син менә сәхнәгә чыгасың килми? Ничек минем җырлыйсың килми? Юк, килмәде. Бөтенләй дә килми, бөтенләй андый теләгем юк ди. Нишләп син мине концертка менә этәрәсең җырларга? Менә минем бөтенләй дә чыгасым килми. Ну бит митем алкышлар, син аннары мактыйлар. Юк, ул миңа кирәкми. Минем өчен ул шаккаткыч. Аннары шуннан соң мин аңладым, чөнки әйтәләр бит менә синең балам барлыкка килгәч, сине балан син тәрбияли башлый дип. Чөнки бала кеше ул икенче төрлерәк була, ул бит инде нәкъ синең кебек булмаска мөмкин. Сәфинә бөтенләй дә минем кебек түгел. Ул бөтенләй ярата шундый менә киресенчә, яратмый шундый медийностьны, яратмый менә бу камераларны бөтен аны интервьюлар бит инде интервьюга бик теләп бармый ул шундый киресенчә ул ярата, ул шундый минем менә тыйнак, сабыр. Менә шуннан соң мин аңладым, аның белән аралаша башлаганнан соң бу минем кичкенәдән бирле шундый теләктер инде. Мин кичкенәдән яратадыр сәхнәгә рәхәтләнеп менәдер, үзем бик тыйнак булсам да сәхнәгә менгәндә һәр вакытта да яладыр мин. Ну шулай да мин гел омтыладыр. Шуның өчен бу инде кичкенәдән килгән димәк сыйфатлар һәм менә син әйтәсең бит әйме, һәр вакытта да бер урында тормыйсың дип. Бу шулай ук сыйфаттыр дип. Бер сыйфатым, чөнки мин чынлап та бер урында торырга яратмыйм. Мин һәр вакытта да укыйм. Инде минем менә 3нче югары белемем хәзер алам 3нче. Әле ул курслар, ул кичкенә курсларны санап китсәң, китаплар һәр вакытта төрле мин укыйм. Миңа менә гел нәрсәдер өйрәнергә кирәк. Мин бер нәрсәне менә бер нәрсә белән кызыксынмый башласам, миңа инде мин бер урында басып торам кебек. Мин шундый деградация башлана кебек, җүләр бер барлыкка килә башта. Шуның өчен мин гел нәрсәдер өйрәнәм, нәрсә беләндер шөгыльләнәм. Минем һәр вакытта бер яңа проект. Бер проектны мин битерәм дә, миңа инде икенчене эшли башлыйсы килә. Менә проект турында тапшыру башында без сөйләшкән идек. Хәзер сезнең яңа проектыгыз бар икән, шуның турында сөйләп китик. Мин хәзер шуның белән янып яшим. Көн-төне шуның белән шөгыльләнәбез. Бу инде хәйрия белән бәйле, бу минем кешегә ярдәм итү теләге белән бәйле. Чөнки һәр вакытта да мин хәйрия концертларына килгәндә без һәр вакытта да чыгыш ясыйбыз. Бик күп еллар элек минем әгәр дә мөмкинчелегем бар икән, миңа әгәр дә инде берәрсе шалтыратсам, менә шундый хәйрия концертына чыгыш ясарга кирәк икән дип мин рәхәтләнеп риза булам. Бер хәйрия концертын да калдырмаска тырышам, үзем дә оештырырга булыштым. Һәм инде минем бер зур теләгем бар иде күптәннән. Алла бирсә дип, менә мин шундый бер нәзер итеп әйтелгән бар иде. Мөмкинчелек булса, көч хәлем булса, бер үзем дә бер шундый бер хәйрия фонды ачып җибәрәм, я бер хәйрия шундый бер процесс проект алып ачып җибәрәм дип уйлаган идем. Һәм миңа менә Аллаһ Тәгалә мине ишеткәндер инде. Мин күптән түгел таныштым бер кыз белән. Ул нәкъ шундый уй фикерләр белән, нәкъ шундый идеялар белән янып йөрүче бер кеше. Һәм инде хәтта ул проектны үзе эшли дә башлаган иде. Без аны бераз үзгәрттек, бераз камилләштердек. Монда акча җыюда булмый, монда без балалар
балаларга хәзер бик күп акчалар җыялар бит инде, әйме? Бу андый фәхрия фонды түгел, бу хатын-кызларга ярдәм итә торган фонд. Авыр хәлдә калган хатын-кызлар бик күп. Миңа Инстаграмда да бик күп кешеләр язалар. Һәм күп очракта хатын-кызлар авылда хәлдә шундай авыр хәлгә калалар икән, әйме? Алар ничектер менә уялалар ярдәм сорарга. Алар ничектер менә уялалар кешедән, чөнки бу хатын-кыз ул бит көчле дип саный үзен. Менә мин булдырам. Мин ничек тә булса да үзем тырмашып чыгам. Ул бит ана, ул бит әни һәм аңа табигатьтән бирелгән һәм көч. Әмма ләкин кай вакытта тырмашып чыга алмый. Һәм бик күп хатын-кызлар күп кеше эчкечелеккә бирелә, кемдер авырып китә, психология, менә шуны төшенкелеккә бирелү, ул хәтта онкологиягә да алып килеп җитә ала. Без менә шундый хатын-кызларга ярдәм итәргә телибез. Безнең инде берничә хатын-кыз бар. Без хәзер менә ярдәм итәбез мин иптәш кызга. Мин турында Инстаграмда да язган идем. Ул минем бик якын дус, косметолог, врач, сосудистый хирург булып эшлидер. Менә хәзер шундый авыр ситуацияләр эләкте. Аның 3 баласы бар. Ул хәзер онкология белән ширли һәм бөтен врачлар да аннан инде хәзер бош кактылар. Чөнки чынлап та бик авыр ситуация, әмма ләкин без бөтен яктан ярдәм итәбез. Психологлар, нутрициологлар, врачлар һәм Аллага шөкер инде ярты ел ул менә яши, исән-сау йөри башлады. Менә чөнки миңа калса, менә бу ярдәм итү, әгәр дә сиңа менә шалтыратсалар һәм син сизәсең икән, син бер үзең түгел икән бу дөньяда. Сиңа шундый күп кешеләр ярдәм итәргә әзер икәнен син сизәсең икән, синдән бер көч барлыкка килә. Бу мораль яктан шундый канатлар кешедә менә шундый канатлар үстерә башлый. Һәм менә шушы көч белән ничектер син менә ниндидер эштәге булган көчләрне табасың һәм ул сиңа хәтта шундый авыр җирдән дә чыгарга ярдәм итә. Инде Алла бирсә, проектыгызга уңышлар телибез. Шуңа бик изге һәм зур эш. Бу инде монда бик күп бу проекттан бик күп булачак Алла бирсә направлениялар, бик күп шундый менә мәсәлән, мин аерым бер әни һәм бала дигән шундый бер зур юнәлешне алып барачакмын. Монда инде әниләр һәм аларның балалары, аннары бит инде бик күп хатын-кызлар, бик күп гаиләләр әле балалар йортыннан балалар алалар, әйме? Шулай ук андыйларга да без ярдәм итәчәкбез. Менә шундый зур бер проект булачак Алла бирсә. Балалар турында менә сөйләшә башлагач, сезнең әле Марат белән тора башлагач та бала табу теләге бик булмаган икән. Әйе. Шундый информацияны укып алдың син. Әйе, бу дөрес чынлап та. Мин хәтта үземне child free, имештер инде мин бала теләмим дигән шундый теләкләр дә бар иде минем. Бик күп еллар бу уй минем башта утырды. Ләкин инде 30-га якынлаша башлагач, ничектер бала кирәктер инде дигән фикерләр барлыкка килде дә, андары инде менә без мин әни булдым. Хәтта детдомнан, балалар йортыннан да бала алу теләге булган икән. Соңрак хәтта сез документлар хәстәрләп йөрү турында да хәбәр иткәнсез. Бу теләк сүнмәдеме? Юк, бу теләк сүнмәде. Хәзер бит инде мин ул вакытта бит әле официаль рәвештә кияүдә түгел идем. Мин ул вакытта әле үзем генә дә алалар идем баланы. Хәзер инде без кияүдә, мин кияүгә чыккач, мин иремне дә мин бит инде ШПР дигән мәктәптә укыдым, школа приемных родителей. Һәрбер бала алырга теләгән кеше, яисә гаилә шул мәктәпне укып бетергә тиеш хәзер закон буенча. Минем әле ирем менә укып бетермәде, укыда башламады дип син әйткәндә. Әле чынлап вакыты юк. Ну, без планнарда бар, планнарда бар, ниятдә бар. Бу тиз генә бер эш түгел. Тиз генә эш түгел, моны инде әлбәттә бик укып бетереп, аннары инде документларны җыеп, аннары әле баланы сайлау процессы да бар бит инде. Әмма ләкин
теләк бар ие. Сез Марат Мухинның беренче хатына, беренче тормыш иптәше бит инде. Беркем өчен дә сер түгелдер инде бу. Юк, буның өчен бу беркем өчен дә сер түгел. Башта аның белән бергә яшәгәндә сезнең шәхси тормышыгыз 7 кат йозак астында кебек тоела иде һәм әле аерылгач та шулай иде ул. Ләкин Марат яңа гаиләсен коргач кына сез инде үзегезнең шәхси тормышыгыз турында да сөйли башладыгыз. Ни өчен нәкъ менә шушы моментта? Шәхси тормыш йозак астында иде, чөнки анда Instagram юк иде. Хәзер бит инде Instagramда без бөтен нәрсәне күрсәтәбез, аралашабыз үзебезнең подписчиклар белән. Ул вакытта бары тик тамашачылар безне укыйдыры, беләдер безнең ниндидер серләребезне СМИ аша инде бар. Нигә анда менә сөйләп идегез? Журналистлар интервью алалар иде. Ул вакытта ничектер әйтәм бит менә без нәрсәдән башларга кирәк. Һәрбер кеше үз тормыш дәврендә ул үзгәрә. Үзгәрә менә мин кай вакытта хәзер үземнең интервьюларны укыйм, әйеме берничә ел элек биргән интервьюларны. Кай вакытта аптырап куям, ничек элек дилә, ничек үзгәргән хәзерге дилә белән ничек ул аерылып тора дип үземнең инде җавапларны укыйм да. Менә тормыш дәврендә кеше үзгәрергә тиеш дип уйлыйм инде мин. Мин дә шулай үзгәрдем. Ул вакытта мин бер төрле фикерле идем. Хәзер мин икенче төрле фикер йөртәм. Һәм ул нормаль әйбер. Шуның өчен дә мин һәр вакытта да менә әйтәм, әйеме, минем шундый бер сыйфат бар. Мин кешене һәр вакытта кичерергә тырышам. Ниндидер менә аның миңа карата ниндидер авыр хәтта әйберләр эшләгән булса да, мин күңелемдә менә шушы бик авыр хис ул әйме менә үпкә дигән әйбер. Мин үпкә йөртмәскә тырышам. Чөнки кеше чынлап та үзгәрә. Бәлкем ул кылган гамәлләре өчен ул хәзер бик каты үкенәдер. Оның өчен инде хәзер мин нәрсә гомер бу үпкә йөртергә тиешмәле. Шуның өчен минем дә шулай ук. Мин әйтәләр бит менә бар бит шундый көннәр, гафу итмә торган көннәр дип чынлап та. Аннар ул диндә дә бар әйме. Аңлаган, белгән һәм белмәгән гамәлләребез өчен гафу ит дип Аллаһ Тәгаләдән дә без гафу итәбез бит. Аллаһ Тәгаләдән дә без гафу итәбез. Чөнки кай вакытта без менә шундый гамәлләр кичерәбез, теге гамәлләр без аңламаган, хәтта бәлкем мин аны ачыландырганын белмәгәнмен дә. Ул ачыланып бергән ничә еллар буе миңа. Минем булганы бар анда тормышта. Шуның өчен һәр вакытта да кеше белән сөйләшергә кирәк беренчедән. Икенчедән кеше үзгәрергә сәләтле. Шуның өчен мин ул вакытта икенче идем, мин икенче төрле фикер йөртәдерем. Мин андый әйберләр турында, үземнең шәхси тормыш турында сөйләргә дип белмидерем дә. Мин менә сөйләдерем, бары тик нәрсә сөйләргә ярый. Хәзер мин халык алдында да, үземнең подписчиклар алдында да максималь рәвештә гадел, чын булырга тырышам. Максималь рәвештә менә ничек бар шулай булырга тырышам. Һәм ул яхшырак та дип уйлыйм инде. Менә шуның өчен мин сөйләмидерем. Безнең әлбәттә инде мөнәсәбәтләр бик үк җиңел түгел иде ул вакытта. Проблемалар бар иде. Юкка гына кеше бит инде аерылмый шулай бит. Шуның өчен инде ул вакытта мин ничектер сер булып торды ул. Аннары инде ул мин аны әлдә сөйләмим берсен әйткәндә. Ләкин менә шул вакытта директә ул кирәкми. Шул постларны күреп, күпчелек Маратның хәзерге хатынын гаепләп калдыручылар да булды бит. Андый әйберне мин дөресен әйткәндә ишетмәдем. Чөнки бит инде анда ул пост куйды, өйләнде дип. Бик күп кешеләр белмәде безнең аерылганны. Мин
инде үземнең аерылганны да хәтта сөйләргә теләмәдем. Бик күп еллар без аны сөйләмәдек. Без аның турында инде аның белән пиар эшләмәдек. Шулай шундый фикергә килдем мин үземчә инде. Инде Марат монда күп кеше уйлыйдыр без бит инде өйләнгән дип, бергә дип, Марат өйләнеп куйгач инде шулай дип уйлагандыр бәлкем. Но алар барысы да ачыкланды бит инде. Әйтеп китик, безне хәзер карап утыручылар Гөлия аерды икән, аерган икән буларны дип уйламасын өчен. Алай түгел. Юк, алай түгел. Алай түгел, монда инде киресенчә мин беренче кияүгә чыктым булып чыга. Бәлки шуны сөйләргә кирәк булгандыр. Димәк, Марат яңа тормыш иптәшенә өйләнгәнче Дилә Нигъмәтуллина кияүгә чыкты алданрак. Әйе. Без аны турында әйттек бит интервьюларда. Бәлки менә хәзер теге интервьюларны белмәгән кешеләр белегез. Гөлия гаепле түгел. Менә аларны күзәтеп барасыңмы социаль челтәрләрдә? Аларны Маратны күзәтеп барам. Гөлиягә мин язылмаган, Марат охшагына күрәм инде. Маратка язылган сторисларын карыйм. Гадәт инде ул иртә белән менә кемне еш карыйсың бит инде. Алар беренче килеп чыга. Әйе. Һәрвакытта да инде минем беренче минем иптәш кызларым Марат һәм Марат. Ну, карыйсың инде. Нигә менә бу күзәтеп бару сәгә? Ул гадәт кенә менә. Менә ул ничектер бер гадәт. Мин лайклар да куеп җибәрәм. Без аны белән нормаль мөнәсәбәтләрдә мин җылы мөнәсәбәтләрдә булырга тырышам. Әйе, миңа шунысы шуды, аннан соң кызыгыз белән дә бик яхшы мөнәсәбәтләрдә. Мин киресенчә, мин аны белән бик җылы мөнәсәбәтләрдә менә хәтта беләсезме, ни дип куям менә теге ортыгын җылырак үземнең мөнәсәбәтләрне тырыш, хәтта куркам, чөнки ул бит инде өйләнгән кеше. Дистанция сакларга тырышам. Дистанция сакларга кирәк, ул дөрес әйбер, чөнки монда бит инде кешенең личное пространство дигән әйбер бар бит инде, әйме? Аларны мин берничек тә һичтә кермим аңа. Бары тик эш буенча гына, әлбәттә инде көндез мәсәлән нәрсәләр кирәк икән, мин аңа смс яисә инде ул эштә булганда кайвакыт сторисын карыйм кайда икән. Эштә булганда миңа шалтыра торырга мөмкин. Менә бары тик шулай гына. Булай без яхшы шундый җылы мөнәсәбәтләрдә, чөнки безнең бар бала, уртак бала, һәм Сәфинә әтисен бик ярата. Мин теге психологияны шулай нык өйрәнгән кеше буларак, мин беләм, әтинең мәхәббәтеннән баланы аярга ярамый. Һәм бала менә әгәр дә инде ир белән хатын әгәр дә аерылган булса икән, шул очракта бала һәрвакытта да үз әтисен белергә тиеш һәм аның белән аралашырга тиеш. Ну, бу инде идеаль вариант. Әлбәттә, тормышта төрле ситуациялар була. Ир кеше ул хатын-кызга бирәктә көч бирә. Әти кеше. Ул киләчәктә аның бәхетендә, аның уңышларында шулай ук бик зур йогынты ясый. Шуның өчен безнең инде Аллага шөкер ул яктан барысы да яхшы дип уйлыйм инде. Сәфинәнең башында ул яктан тәртип. Әтисе кем икәнен белә, минем ирем кем икәнен белә. Безнең шулай ук гаиләдә шундый теге идиллия, барысы да тәртип, мөнәсәбәтләр яхшы. Һәм бала менә шундый мөнәсәбәтләрдә үсә икән, бу шулай ук аның өчен, аның тормышына, аның психикасына шулай ук бик яхшы тәэсир итә. Шул вакытта социаль челтәрдә история Нигъмәтуллина дигән хэштег барлыкка килде һәм инде монда бүгенге тормыш иптәшегез белән танышу тарихы, мөнәсәбәтләр, бергә булу тарихы урнаштырыла башлады бит инде. Бу нинди максаттан барлыкка килде? Мондай хэштег кую идеясы һәм сөйләү. Бу әлбәттә инде
Кызык өчен кешегә миңа моны тәкъдим иттеләр минем иптәш кызлар. Сөйлә яз аны турында дип, яз. Аны белгән менә, бу тарихны белгән кешеләр. Сиңа моны турында язырга кирәк, сиңа китап чыгарырга кирәк, сиңа гомумән бу шундый кызыклы тарих, китап язырлык дип әйтә башладылар да инде. Һәм мин беренче әле без хэштегсыз әле куйдым яны. Беренче инде Аллага тапшырып дип язып җибәрдем. Әле анда әкрен генә, куркып кына үзем шул тарихны яза башладым инде. Һәм ул кызыксыну уятты. Анда миңа әле комментарийлардан тыш, миңа директта ничек язалар иде анда. Ну, анда бит инде язалар, кешеләр үзләрен белдертергә, сиздермәскә тырышалар кайберәүләр. Минемдә шундый тарих бар иде дигәннәр, анда шундый шау-шу уятты. Һәм мин дәвам иттем инде бу тарихны. Әмма ләкин мин барысын да язып бетә алмадым әлбәттә. Чөнки бу тарихта монда бит инде мин үзем турында гына язмыйм, үземнең ирем турында да язам. Шуның өчен мин ниндидер моментларны әлбәттә калдырырга туры килде. Чөнки шундый четерекле моментлар бар. Аны бөтенесен дә язып битереп булмый. Аннары инде режиссерның аның балалары үсеп килә, яме, анда аның беренче хатыны онга да инде теге хөрмәт йөзеннән ниндидер моментларны мин язып бетерә алмадым. Андый четерекле моментларны анда язып битереп булмый. Шуның өчен инде бөтенесен дә язып битереп булмады, но бик кызыклы миңа кагыла торган әйберләрне, минем эмоцияларга кагыла торган моментларны мин инде яздым. Ирегезнең әнисе сезне һаман да әле беренче килене исеме белән атыймы? Чөнки сез шулай дигәнсез. Әйе. Һаман да шулаймы? Һаман да түгел инде, беренче тапкыр булды. Чөнки менә бу момент шулай ук мин әйткән идем анда бер интервьюдамысың, шулай ук бик кызыксыну уятты. Ничек сез, чөнки беләсезме, андый ситуациялар бик еш бит ул. Икенче хатын булып киләләр дә, әлегә кадәр иренең анда 20-шәр ел яшәгән, 15-шәр ел яшәгән инде шундый аиләләре була, әйме. Анда кайбер яңа хатыннарын әле кабул итмиләр. Һәм үзеңне, мәсәлән, иренең әтиәнигә теге завоевать доверие. Ышанычын аклау, ышанычын булдыру. Үзеңнең чикпәйтимсең яңа гаиләнең әтиәнигә үзеңнең ышанычыңны аклау. Монда инде шулай ук бер теге хатын-кызның зирәклеге дә инде, акыллылыгы да кирәк. Монда беренче вакытны алар Алсу исемле хатын, беренче хатыны Гел Алсу иде минем, Гел Алсу. Ул бит аны ничек дип әйтимсең инде. Алар непроизвольно, ул махсус аның өчен мине ачуландырыр өчен әлбәттә инде. Мине ачуландырыр өчен әйтми бит инде ул аны. Мин аны аңлыйм. Аны бит баш белән аңлыйсың, күңел белән. Читен булайдымы менә андый вакытта? Ну, бераз шундый теге бик комфортны түгел иде инде әлбәттә. Мин бигрәк тә яратмыйм. Мин беләсезме, әле миңа диләрә, дине дип җибәрсәләр дә әле бик яратып бетермим. Һәм монда әле сиңа бөтенләй икенче исем белән әйтәләр. Шуның өчен инде монда шундый моментлар. Сөйләшкәнегез юкмы? Мин бит дилә. Юк инде. Ул мин аңа игътибар итмәскә тырышам. Чөнки мин аны аңлыйм. Күпме була инде миңа Алсу дип әйтеп, миңа хәзер әйтә алмый бит. Аны махсус әйтми бит. Аннары инде тел ияләнгәнче, тел ияләнеп беткәнче, аңа вакыт кирәк. Аннары, мәсәлән, беренче көннәрендән үк мине шундый кабул иттеләр дип әйтә алмыйм мин. Мине әтиәни бик кабул да итмәделәр беренче. Аннары инде менә берничә елдан соң безнең чынлап та ирем белән без бәхетле икәнен күреп, яхшы мөнәсәбәтләрдә икәнен күргәннән соң гына инде аннары гына кабул итә башладылар. Сезнең әтиегез менә ирегезне ничек кабул итте? Менә минем әтигә килгәндә, мәсәлән, әйме? Минем әти гомумән ул шундый кеше, ул
минем бүтін әйберін қабыл ете. Миңа қоғылышлы бүтін әйберінді қабыл ете, ол бик хүрмет ете мені, бүтін минем ішлерімні хүрмет ете. Ол яқтан минем шунды мене зор, минем үшін ол әйтіп бітіргісіз ердем мораль яқтан. Чөнки мен нәрсә белән шөгыльләнсәм дә, мен әти шуны эшләргә, монда шундый эш, ярар, кызым, ярар. Гел ярар ди ул менә. Молодец, дип әйтә инде. Гел шулай булырга кирәк. Чөнки ул хуплап тора, минем гел теге бер урында басып тормаганны, чөнки үзе дә шулай. Ул безнең бик актив. Ул менә бәлки инде күргәнсездер, мен сторисларымда кай вакытта күрсәткәнем. Ул тибетский гимнастикалар эшлил менә безнең аның иртәсе менә шулай башлана. Шундый тавыштан ниндидер бер тибетская гимнастика өйрәнгәндә ул көн сайын һәр иртә эшли ул аны бер көнне дә калдырмый. Аннары безгә дуслар бүләк иткәннәр иде. Кадак бар бит инде ничек дип аталар ул? Баса торган кадак. Әйе, баса торган. Ул аңладыгыз инде. Шул кадакны ябып кайттым да мин инде әтигә күрсәтәм. Тимәй әйтәм, шундый кызык әйбер басып карады. Ул кара ничек шәп әйбер икән бу ди. Бошлар ачылып җибәрә. Алып китим әле мин. Синнән дип шул кадакны алып китте авылга. Көн саен баса ул кадакка. Ничә минут торасың? 5 минуттан башлаган, мин хәзер озарак торам инде ди. Ул минем шундый менә молодец кеше. Ул көн саен эшли, гимнастика эшли ул. Минем өчен ул менә шундый бер, белмим, стимул дип әйтим мисал, менә Үсендереп торучы. Әйе, һәм әлбәттә инде ул да минем белән соклана, мин дә аның белән сокланам менә. Әти белән, әтәләр бит менә, кыз кеше әтисе белән алар бик менә ниндидер бер элемтәдә, тылгыз элемтәдә ул ниндидер менә күренмәс җепләр бәйли безне. Шуның өчен менә нәрсә эшләсәм дә, ул әлбәттә инде борчылды. Һичшиксез борчылды. Маратны да бик яратадыр инде ул. Әле дә ул сәлам әйт дип гел әйтә инде. Аннары bir елга якын ул һәр вакытта да сорыйдыр инде, син шулай менә үзеңнең гамәлләреңне уйладыммы, дөрес эшлисеңме дип. Бу бер шулды чөнки чынлап та. Аннары инде менә беренче елдан соң инде минем тормышта Илсур барыкка килгәч, мин таныштырдым да, ул бик яратты аны. Бик яратты, ул аны белән бик соклана, бик горурлана. Илсурның әтиәнесен дә бик ярата. Аллага шөкер инде хәзер урысда тәртипле. Элеккеге кешеләр алар бит гомумән андай әйберләргә бик авыр карыйлар. Чөнки совет заманында кешеләр алар аерылмаганнар, алар бер кеше белән гомер буе яшәгәннәр. Һәм ул дөрес тә. Әлбәттә инде син бер гомергә бер кеше белән менә шулай кавышып яшәргә тиеш. Ул идеаль вариант. Ләкин бер төң кешенән дә алай килеп чыкмый. Әниегезне югалтуны бик авыр кичердегез. Ул вакытта инде сез сәхнәдән дә китеп торырга мәҗбүр булдыгыз. Һәм менә шушы авыр чорда бу кайгы, хәсрәтне күтәрергә кемнәр ярдәм итте? Ул вакытта менә шунда әйтергә кирәк, менә кеше үзгәрә дип әйттем бит инде. Ул вакытта чынлап та мин бик авыр кичердем. Ул минем өчен ул вакытта ул трагедия иде. Мин аны бер менә бөтенләй дә арттырмыйча әйтәм. Без әни белән дә бик шундый якын мөнәсәбәтләрдә идек инде. Аннары бит инде ел ярым ул миндә яшәде. Мин аны бактым, карадым. Һәм ул вакытта без тагы да аның белән якынлаштык һәм бөтенләй дә әнине белмәгәнмен икән дигән шундый фикергә килдем. Чөнки ул без бик күп белән сөйләшәдек, ул үзенең яшь чагы турында сөйләдерие, серләрен ачты миңа шул вакытта. Һәм бер кешегә дә бер кайчан да сөйләми торган әйберләрен сөйләде. Менә шунда мин аңладым. Мен булай яшәргә кирәк микәнне аңладым. Менә шунда мин аңлап алдым, дөресен әйткәндә.
Өзімнің хәтта менә инде шәхси тормышымда минем былай булмый, былай яшәргә кирәкми икән дигән фикер әни белән менә шул сөйләшүләр миңа этәрде ул вакытта аерылу уйларына. Әни инде киткәч мин бик озак депрессия шундый менә халәтендә идем. Һәм хәзерге вакытта әлбәттә менә шушындый авырлыклар булса, әгәр дә мин икенчелек кичерер идем. Менә гомумән кешене югалту, үлем мин өчен хәзер икенче төрле. Чөнки ул вакытта белемем дә аның кадәр юк иде. Мин инде әни үлгәннән соң күбрәк инде дини китаплар укый башладым. Дингә якынрак була башладым. Менә Аллаһ Тәгалә белән дә менә безнең мөнәсәбәтләр алар бит шулай ук төрлечә. Алар тикмәгә генә якынаймый. Менә шуннан соң инде мин аңлап алдым. Безнең үлем дә кешегә булай гына бирелми икән, аннары инде гомумән үлемгә икенче төрле карый башладым. Хәзерге вакыт көндә ул минем өчен алай трагедия булмас иде. Ул вакытта инде Кемдер ярдәм итте? Менә бу депрессия вакытларында. Ул вакытта якыннар, якын кешеләр инде Булат, әйе, ул Марат беренче. Ул вакытта Марат та әлбәттә ярдәм итте. Менә аның әни чирләгәндә мин һәр вакытта да инде аңа әйтәм, менә миңа бик рәхмәтле. Ул бер сүз дә әйтмидер менә. Бөтенләй дә безнең әни бездә яшәүе әлбәттә инде аны маңа кумыш алагандыр. Аңа иҗатына да бәлкем кумыш алагандыр, әмма ләкин бер кайчан да бер сүз әйтмәде. Һәм ул вакытта миңа бик рәхмәтле аның өчен. Һәм менә безгә финанс яктан да ул вакытта бик зур ярдәм кирәк иде бит инде. Анда да Марат бүтән акчагын эшләгән акчаларын менә кирәк икән, бүтәнсен биреп барадыр. Хәтта безнең бит инде ул вакытта акча җыядыр ремонтка. Без яңа квартирага күчтек, ремонт эшлисе бар иде. Бүтән җыелган акчаны без проблем әлбәттә дип бүтән әнинең дәвалануына без шунда әлбәттә инде китте. Аннары инде әни киткәннән соң анда мин инде профессионаллар, психологлар ярдәменнән соң мин чыга алмадым әлбәттә. Анда психологларга да йөрдем. Һәм инде менә кеше үзе, ул барыбер менә бар тик үз-үзенә генә ярдәм итә ала. Менә бер кеше дә сиңа шундый зур ярдәмен күрсәтә алмый дигән фикергә килдем мин, чөнки менә минем булды шундый кешеләр ярдәмләргә телисен, әйме? Ләкин алар бер ничек тә синең ярдәмеңне алмыйлар дип әйтәм соң инде. Аңа аларга ярдәм итеп булмый. Кешенең үстеләге булырга тиеш. Менә әгәр дә минем үстеләгем бар икән, мин башка кешенең ярдәмен дә кабул итәм. Һәм ярдәм менә шушы проблемадан чыгу ысулларын һичшиксез табачакмын. Әгәр дә инде минем көчем юк икән, мин теләмим икән, бу менә шушы халәттән чыгарга бер кеше дә ярдәм итә алмаячак. Хәтта миңа калса психологларда. Шуңа менә Аллага шөкер, мин шушы менә зур депрессиядан мин чыктым. Һәм инде ул вакытта әлбәттә иҗатта туктап торды. Иҗатны туктатып торырга туры килде. Ул инде андый актив рәвештә түгел иде. Мин иҗаттан киттем дип әйтә алмыйм. Чөнки концертлар бар иде, мин чыгышлар эшлидем, бер чыгышымны да калдырмадым. Но актив рәвештә яңа җырларында, яңа альбомнар инде чыгарырга минем көчем дә, хәлем дә юк иде. Сез инде нигезнең тормышы өчен, язмышы өчен абыегыз белән бергәләп көрәшкәнсез. Менә шушы авыр вакытлар турында сөйләп китегез әле. Ул әнигезнең бер сөйләгәнсез, авылга кайтасым килә дип. Менә шул авыр вакытлар турында. Онда ул моментларны
бик ауыр исте ул вакытларга кайтырга, дөресен әйткәндә, эмоциональ яктан бик ауыр инде. Әлбәттә, мин аны искә төшерә башлыйм икән, күңелләр тулып китә. Әнинең бит инде аның онкология күкрәгендә иде һәм инде аның китте метастазлары бөтен сөекләренә. Аның сөекләре бик нык авыртадыр. Һәм инде метастазлар сөекләренә киткәч, аның сөекләре сынадыр. То бер җире сына, то икенче җире сына, то әкрен-әкрен менә шул кеше җимерелә башлый. Бик авыр, дөресен әйткәндә, шундый моментлар иде. Безнең аның умыртка сөяге сына башлады. Әкрен-әкрен генә. Һәм мин аны, ул бит инде авыр, мине үз машинага күтәрергә туры киләдер. Ул вакытта минем дә хәтта иштәге органнар төшә башлады. Авырлыктан менә. Әле минем кичкенә бала бар бит әле. Ул вакытта әле Сәфинәгә дә 2 яшь кенә. Әле мин аны күкрәк сөтендә әле ул вакытта. 2 яшьтә юк иде. Аның шатасы бар, әни күтәрәсе бар машинага, авылга без төрле терапияларга, лучевая терапияларга кузганга киләдер икән инде. Аннары авылга кайтып китәдер икән. Әле бу вакытта авылда нигез яшәйм? Ул юк, әни авылда яшәм, мин аның белән китәдер, аның белән анда яшәдер. Әгәр дә мәсәлән, ниндидер минем концерт буладыр, мин концертка Казанга кайтып киләм дә, әнине берничә көнгә калдырадыр. Анда әти безнең Казанда эшли ул вакытта. Авылда калдырырга мөмкин иде. Аннан ул киләдер инде. Аның бирендәге буыннары, сөякләре авырта. Бик сызланадыр, аннары кайткач инде бераз түз дип кенә шайтып кайтасың. Аннары ала кайтасың да инде. Ала кайткач ничектер менә җиңеләеп китәдер кебек. Шул моментларда менә ничектер син аны ул вакытта уйламыйсың да менә. Мин көчле, мин шулай иттем дип, просто менә механически эшлисең аны кирәк дип, ул бит син әниең. Ул вакыттан Аллаһ Тәгалә бирәдер инде сиңа көчләр. Әле мин эшләдем концертларда. Әнине калдырадыр. Менә әнине калдырадыр авылда. Әни геләйтәдер инде. Кызым, борчылма. Сәфинә үзе йөри ул. Сәфинәне ашатам, эшертәм. Нормаль, тыныч бала иде, субханалла. Ул вакытта ул менә теге ходункиларда йөридер инде. Ничектер йөри, маташа инде, ошарларга пешә шунда әкрен-әкрен Сәфинәне карый. Мин банкетка чыгып китәм, яисә мин фоторда Казанда бу вакытта, яисә инде авылда. Һәм шул вакытта син тиз генә барып кайтасың анда концертка. Тегендә монда сәхнәгә чыгасың. Менә ничек сәхнәгә чыгасың дип сорыйсың, әйме? Киресенчә, ул вакытта мен сәхнә ярдәмле генә итә. Җиңеләйтергә зирәк кенә көч бирдем. Мин ул вакытта онытыладыр. Сәхнәгә чыгасың, тамашачылар белән шул менә теге контакт бит инде улай, ул бик уңай контакт бит. Һәм мин илһамланып, көч җыеп кайтадыр киресенчә. Мин ул вакытта сәхнә булмаса, минем тамашачыларым булмаса, мин белмим нәрсә эшләр идем. Әле минем ул аннары мин аңладым инде, әле минем холкым буенча да шулай икән. Мин хәзер менә теге психологияны бик көчле өйрәнәм дип әйттем бит инде. Менә мин үземнең психологик сыйфатлар белән миңа иҗат белән шөгыльләнергә кирәк икән. Ул миңа бик уңай тәэсир итә. Менә мин иҗат белән шөгыльләнмим икән, мин киресенчә үләм. Мин шундый депрессияларга китә башлыйм. Менә мин пандемиядә миңа чынлап та бик авыр иде бит. Чөнки пандемия вакытында теге сәхнәгә чыкмагач, концертлар булмагач, мин анда башка әйберләр белән шөгыльләнә башладым. Анда сторислар төшереп, тамашачылар белән, подписчиклар белән аралашып. Шулай ук миңа бер иҗат иде ул. Шуның өчен миңа менә иҗат белән миңа ярамый иҗат белән шөгыльләнмәскә. Ул вакытта миңа бик ярдәм итте. Менә хәзер шул елларга Сибинтха читтән уйлыйсыз, чайлар үткән. Менә бу әйберне бүтән төрле эшләр идем.
шулай итәргә кирәк булган икән дигән уйлар юкмы? Шулай эшләр идем дигән уйлар онлай дөрес түгел ул уйларга. Чөнки ул вакытта мин шундый идем. Һәм мин шулай эшләгәнмен, мин дөрес дип санаганмын. Чөнки мин бүтәнчә эшли алмас идем. Чөнки мин шундый идем. Минем халәтем шундый булган. Минем уй фикерләрем шундый булган. Минем тәҗрибәм шул дәрәҗәдә булган. Хәзер әлбәттә анда әйтәм, хәзерге заманда, хәзерге моментта минем шундый ситуация була икән, мин икенче төрле итеп эшләр идем. Бигрәк тә нәрсәсен икенче төрле итеп эшләр идем. Менә бүтән бу моментларны, әйеме, авыр моментларны һәрбер кеше ул кичерергә тиеш. Үзе аша. Һәм менә мәсәлән, миңа авыр булган икән, мин әйтергә тиеш үз-үземә, һәм әйтергә тиеш кешеләргә миңа авыр, җыларга тиеш хатын-кыз. Нормально итеп җыларга тиеш. Аны сөйләргә тиеш, менә дөресен кешегә һичшиксез ялганларга ярамый. Мин бит ничек булдым? Мин бит шундый авыр халәттә идем. Бүтән кешегә мин елмаеп, минем барысы да супер вообще, супер классно. Минем вообще бүтән нәрсә яхшы. Мин бәхетле дип сөйләдерим. Мин аны күрсәтмидерим. Бу бер дә дөрес түгел психологик яктан. Чөнки әгәр дә син үзеңнең эмоцияларны кичермисең икән, әгәр дә син аны үзеңнең күңелең аша уздырмыйсың икән, максималь рәвештә, ул синең җыелып бара да, һәм аннары я депрессияга килеп төшә, я ул берәр шундый авыруга. Минем барысы да булды. Депрессия да булды, авырулар да булды. Әни үлгәннән соң мин җимерелә башладым дип әйтсәм, бер дә ялгышмам, чөнки больницалардан кайтып кермидерим. Я бер җир авырта, я икенче җир авырта, я анализлар анда бөтенләй начар. Мин куркып беттем. Минем баш миендә шиш барлыкка килде. Концертта трабыз шулай карыйм, минемдә ниндер тик шишка. Нәрсә соң бу? Аннары бардым больницага, миңа жировик диделәр, аннары тикшерә башлаганнар, жировик түгел икән диделәр. Операция, миңа операция кирәк диделәр, һәм бары тик операция вакытында гына бу без аңлый алабыз, анда функция алалар бит инде. Онкологияма бу юкмы икән? Бу март операция мен майга, 15 май әлдә хәтердә. Мин шушы заманны, менә шушы берничә айны уйлап йөрергә тиеш, минем монда нәрсә икән? Онкологияма минем бу юкмы? Мен белеп булмый, анализлар белән буенча аңлап булмый. Менә шулай итеп мин шундый моментлар, шундый ситуациялар хәтта булды. Аллага шөкер, мин анда операцияны эшләтмәдем. Нәтиҗәдә мин операциядан баш тарттым. Һәм шуннан соң ничектер менә бу эозофильная гранулома дигән диагноз булды минем. Ул онкология түгел диде миңа бер врач, аннан 4нче врачка баргач. Ул шулай бит инде, бер врач бер төрле әйтә, бер хирург икенче әйтә. Берсе әйтә операция һичшиксез кирәк, икенчесе әйтә кирәкми дип. Ләкин барыбер кеше үзе уйларга тиеш. Мин менә шулай эшләмим дип уйладым инде. Һәм аннан соң менә шушы эзләнүләрдән соң минем чынлап та менә мондый зур пачка, менә калынлыкта диагнозлар. Мин әйтәм, булай яшәп булмый, булай инде күп мир була инде больницаларда дип, мин үзем эзләнә башладым һәм менә шулай итеп мин килеп эләктем интегративная медицина дигән, превентивная медицина дигән шундый безнең хәзер бик танылган направление бар бит инде. Бу шулай ук медицина, ләкин икенче төрлерәк подход, интегративный подход.
хәзер бик күп клиникалар эшләп килә инде безнең Казанда, Аллага шөкер. Һәм мин шул кадәр мавыгып киттем ки, хәтта үзем дә бу юнәлеш буенча укый башладым, төрле курслар бетердем, ә хәзер инде университетта укыйм. Университет образовательной медицины дип атала инде, ул ООМ. Анда бик яхшы профессорлар, врачлар безнең укыталар. Һәм мин инде нутрициолог, диетолог булып чыгам, чөнки анда врачлар, алар инде әгәр врач икәнсең, син интегративный врач булып чыгасың инде, әгәр дә син медицина белемен юк икән, син нутрициолог, анда диетолог, health coach дигән шундый направлениялар буенча алар белем бирәләр.